Галимнәрне юктан бар кылып, безләрне халык иткән, тәрбияләгән Аллаһ Раббыбызга барча хәмд сәнәләребез, улуглау мактауларыбыз булсын. Шәһадәт китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер. Һәм шәһадәт китерәмен, Мухаммад ибн Габдуллаһ Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сахабаларына салават шәрифләрен насыйп итсә иде. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтте: "Эй иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый тәкъвалык белән куркыгыз һәм бары тик мөселман булып кына үлегез" диде. Икенче бер аятында: "Эй кешеләр, сезләрне яраткан, халык иткән Раббыгыздан куркыгыз. Ул сезне бер кешедән яратты, аннан иптәше хатынын барлыкка китерде. Һәм алар икесеннән дөньяга күп ирләрне һәм хатыннарны чәчте. Бәлки бер-берегездән Аллаһ хакы өчен сорыйсыз. Шул Аллаһның ачуыннан һәм шулай ук туганлык җепләрен өзүдән куркыгыз. Дөрестлектә Аллаһ сезне күзәтеп торучыдыр. Әмма бә'д, мөхтәрәм җәмәгать, әгәр динебезнең асылы һәм нигезе булып саналган Qur'an аятларына яки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям хадисләренә күз салсак, аларның һәммәсе дә безне бердәмлеккә, татулыкка чакырганлыгын күрербез. Һәм дә динебездә аерылышу, бәхәсләшү, дошманлашу күренешләре безгә тыелган булып саналганын күрербез, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шулай ук дошманлыкка, таркаулыкка китерә торган һәрбер сәбәбеннән без сакланырга тиешле икәнлеген аңларбыз. Һәм менә шул дуслык, татулыкның иң бөекләренең берсе ул туганлык җепләрен саклау булып тора. Һәм динебездә туганлыкны саклау, туганнар белән бергә күркәм рәвештә яшәү, ул җәмәгать кешегә зур әҗерләр белән. Ә инде кем үзенең туганына дошман булып яшәсә, аңа катгый кисәтүләр белән хәбәр булганлыгын күрә алабыз. Аллаһ Раббыбыз безгә Qur'анда күп аятларында туганнар белән тату булырга, аларга изгелек кылырга чакырганлыгын без күрә алабыз. Ниса сүрәсенең 36-нчы аятында Аллаһ Тәгалә әйтә: "Вa'будуллаһа ва ла тушрику биһи шай'a, ва бил валидайни ихсана, ва бидил курба, вал ятама, вал масакин, вал джари дил курба, вал джарил джунуби, вас сахиби бил джамби, ва бнис сабил." Аллаһ әйтте: Аллаһка гына гыйбадәт кылыгыз, һәм аңа тиңдәшләр китермәгез. Шулай ук әти-әниләрегезгә, туганнарыгызга, мискиннәргә, шулай ук туган булган күршеләрегезгә, кырыйгызда торучы күршеләргә, дусларга һәм мусафирларга изгелек кылыгыз дип әйтте Аллаһ Тәгалә. Һәм менә монда уйлап карагыз, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә безгә иң беренче иттереп әти-әнигә изгелек кылырга куша, аннан соң икенче урында туганнарга изгелек кылырга чакыра. Һәм менә бу җәмәгать шулай итеп әти-әнигә кадер-хөрмәт, әти-әнигә яхшы мөгамәлә нинди зур изгелек булса, туганнарга яхшы мөнәсәбәт аннан әз генә түбәнрәк булган изге гамәл булып санала. Һәм тагын бер аятта, Ниса сүрәсенең 1-нче аятында, һәм ул аятны һәрбер хутбә алдыннан укыйлар, Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ваттакуллаһа аллазӣ тасаалуна биһи вал архам" дип әйтә. "Инналлаһа кана алейкум рақиба." Бәлки бер-берегездән Аллаһ хакы өчен сорыйсыз. Ягъни үзара сөйләшкәндә Аллаһ хакы өчен бирсәң иде, Аллаһ ризалыгы өчен бир итсәң иде дип, без кайсы бер вакытларда бер-беребезгә Аллаһ Тәгаләне искә алып, Аллаһ исеме белән мөрәҗәгать итәбез. Һәм Аллаһ Тәгалә менә шул Аллаһның дип әйтә. Шул Аллаһның ачуыннан сакланабыз ди. Һәм шулай ук туганлык җепләрен өзүдән куркыгыз, дөрестлектә Аллаһ сезне күзәтеп тора дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, туганлык җепләрне өзүне Аллаһ Тәгалә үзен ачуыны китерә торган гамәл итеп күрсәтә. Үзенең ачуына китергәнлеген күрсәтә. Димәк, бу гади генә бер гөнаһ түгел. Туганнар белән дошманнарча яшәү,
туганнарның арасын бетерү, җепләрне өзү, ул димәк, ул гадәти гөнаһ түгел. Ул зур һәм авыр гөнаһ, мөхтәрәм җәмәгать. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям бу хакта хадисләрендә дә булай ди: кем Аллаһка һәм кыямәт көненә иман китерсә, ул туганлык җепләрен сакласын дип әйтә. Һәм менә бу җәмәгать хадисендә дә нәрсә дигелгән? Кем Аллаһка һәм кыямәт көненә иман китерсә ди. Ягъни безнең динебездә Аллаһ кушкан фарызлар, Аллаһ кушкан эшләр, алар төрле. Аларның дәрәҗәләре дә төрле. Ләкин әгәр дә пәйгамбәребез менә шушы изге эшне, әгәр дә иман белән бәйле икән, Аллаһ Тәгаләгә ышану белән, кыямәт көненә ышану белән бәйле икән, димәк, бу гадәти генә бер бурыч түгел. Димәк, бу гадәти генә бер әмер түгел. Димәк, бу зур изге гамәл, һәм бу изге гамәл безне зур әҗр-савапларга китерә торган бер эш була. Һәм шуңа күрә тормышыбызда нәрсә генә булмасын, бәлки авыр да булыр, бәлки ачуың да килер аларга, ләкин туганлыкны сакларга тиешсең. Син яхшы булырга тиешсең, алар начар булсалар да. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, туганлык җепләрен саклау бу безгә ахирәттә файда белән генә кайтмый. Ягъни туганлык җепләрен саклаган өчен сиңа ахирәттә булачак әҗр-саваплар гына түгел, хәтта бу дөньяда да син аннан файда күрәчәксең. Бу дөньяда син әле исән, син әле яшисең, әйме, менә хәзер үк аның бәрәкәтен татый башлыйсың, мөхтәрәм җәмәгать. Аллаһ илчесе әйтте: кем ди үзенең байлыгын артуын теләсә, яки гомеренең озын булуын теләсә, ул туганлык җепләрен сакласын ди. Ике әйбер: озын гомер һәм байлык. Менә шушы ике әйбергә кешеләр, мөхтәрәм җәмәгать, мөселманы да, мөселман булмаганысы да, җир шарында яшәүче барысы да гомерләрен шушы ике әйберне арттырыр өчен яшиләр. Нинди генә кешегә карама, ул акчасын арттырырга тели, ул байлыгын арттырырга тели, ул рәхәтләнеп яшисе килә. Нинди генә кешегә карасаң да, ул озын яшисе килә. Беркемнең дә 20 яшьтә үләсе килми. Беркемнең дә кечкенә вакыттан гомерен өзәсе килми. Хәтта картлыкка ирешкән бабайдан килеп сорасаң да, инде сөйләшсәң дә, ул әзрәк тагын яшәп булмас микән дип, инде шушындый сүзләр әйтергә мөмкин, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә бу ике әйбер, бу һәрбер кешегә табигаты белән насип булган ике әйбер. Һәм пәйгамбәребез нәрсә ди? Менә туганлык җепләрен сакласаң, менә шул озын гомер һәм байлык сиңа насип булыр дип әйтә. Һәм ул гына түгел, мөхтәрәм җәмәгать. Аллаһ илчесе хадисләрендә туганлыкны Аллаһ Раббыбызның гәришенә, Аллаһ Раббыбызның тәхетенә ябышканлыгын да әйтә. Һәм Сахих Бухари хадисләр җыентыгында мондый хадистә әйтелә: туганлык Аллаһ гәришенә тоташкан, бәйләнеп торадыр. Һәм әйтер: кем мине сакласа, ягъни кем туганлык җепләрен сакласа, аны Аллаһ саклар. Кем мине үссә, ягъни туганлыкны үссә, аны Аллаһ та үзәр дип әйтә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Шулай ук аннан да куркынычлы, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә Коръәндә туганлык җепләрен үзүчеләрне ләгънәт кылу белән кисәтте. Нәрсә булыр аларга? Аларга ләгънәт булыр ди. Мухаммад сүрәсенең 23-24 аятләрендә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фахал асайтум ин таваллайтум ан туфсиду фил арди ва туқатти'у архамакум." Аллаһ Тәгалә әйтә: "Әгәр сез динегездән ваз кичсәгез, сез җир өстендә бузыклык тарата башларсыз һәм туганлык җепләрен үзәрсез" дип әйтә. Динегезне ташласагыз, динегезне бетерсәгез, Аллаһ әмерләреннән кире кайтсагыз, нәрсә булыр ди? Җир өстендә бузыклык таратырсыз дип әйтә һәм туганлык җепләрен үзә башларсыз дип әйтә. Һәм нәрсә уйлыйсыз, мөхтәрәм җәмәгать? Аллаһ Тәгалә моның җәзасы нәрсә булыр икәнлеген нәрсә дип әйтә? Нинди җәза булыр бу кешеләргә? Аллаһ Тәгалә 2нче аятында әйтә: "Улаика аллазина ла'анахумуллаһ фаасаммахум ва а'ма абсарахум." Һәм андый кешеләрне Аллаһ ләгънәт кылды ди. Кулакларын томалады ди һәм күзләрен сукрайтты дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм газиздин кардәшләрем, әгәр дә без үзебезнең тормышыбызга күз салсак һәм әби бабаларыбызның тормышы белән чагыштырсак, без җәмәгать күпкә үзгәргәнбез. Һәм бабаларыбызның тормыш яшәеннән без күпкә үзгәреп икенчеләй булганбыз.
Һәм алар, әгәр дә аларны чагыштырсаң, алар элек-электән әби бабасы кемнәр булган, нинди буынында, инде тукымында нинди кешеләр булганлыгын, 7 буын әби бабасын әйтеп бирә алганнар. Кемнәр булган, ничек яшәгәннәр, кем булып эшләгән, колхозчы булган булганда, игенче булган булганда, авыл мулласы булган булганда, яки тимерче булганмы, әйтеп бирә алганнар. Ә безнең бүгенге көндә безнең 3 кенә буын истә тота бүген. Мы сегодня помним только 3 поколения. Ул безнең бабаларыбыз, ул безнең әти-әниебез һәм балалар. Битте. Шуның белән безнең хәтеребез тәмам. Хәтеребез бик кыска. Һәм менә бу җәмәгать әлбәттә бик тә кызганыч булган хәл, чөнки кеше тамырларын белмәсә, үзенең гаиләсен белмәсә, туганнарын белмәсә, димәк, аның туганлык җепләре дә югалып, таркалышып, бер үзе кала, бер бүлмәсендә, бер гаиләсендә генә кала. Хәтта менә игътибар иткәнегез бардыр, двоюродныйлар дип әйтәбез бит инде, әйме, абый апаларыбызның балалары. Кечкенә вакытта кочаклашып, уйнап бергә нитеп йөрибез, дус булып йөрибез. Ләкин үсеп җиткәч, нишәмә гаилә бар, бер-берсен бар дип тә белмиләр. Һәрбернең үз мәшәкате, үз дөньясы, үзенең ниләр авырулары, нәрсәләре, һәрбер кеше үз өенә генә бикләнгән. Ә бит алай булырга тиеш түгел, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм бу җәмәгать безнең хәлебез бик тә начар булганлыгын һәм кызганыч хәлдә булганлыгын күрсәтә. Бүген кешеләр таркау, бүген кешеләр йортларында бикләнгән, бүген кешеләр үзенең иң якын кешеләрен, әти-әнисен, әби бабасын белсә, әлхәмдүлилләh, шуның белән генә шикләнә. Һәм шулай ук тагын бер тискәре бер күренеш, ул да булса, кемдер әйтә, туганнарым белән арам начар ди. Алар мине гаеплиләр, алар миңа каршы торалар, алар теге миңа начар мөгамәлә, начар мөнәсәбәт күрсәтәләр. Они очень плохо относятся ко мне дип әйтәләр. Бу хәл җәмәгать пәйгамбәрбез заманасында да булган. Ул вакытта да менә безнең җәмгыятьтәге була торган проблемалар ул вакытта да чагылган. Һәм бер вакытны пәйгамбәрбез янына бер кеше килә һәм әйтә: "Эй Аллаһ илчесе, минем туганнарым бар. Мин алар белән яхшы яшисем килә, ләкин алар араны бозалар ди. Мин аларга изгелек эшләргә телим, алар миңа начарлык кылалар. Мин аларга карата сабырлы булам, алар минем белән надан кебек эш итәләр", дип әйтә ушбу кеше. Һәм нәрсә уйлыйсыз, мөхтәрәм җәмәгать, менә мондый хәлләр безнең заманада очрыймы соң? Безнең заманында да бармы? Һәм әлбәттә, моның ише мисаллар безнең вакытта да бик күп. Һәм нәрсә дип әйтте пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям? Әй, ярар, яшәсеннәр шунда, теләсә нишләсеннәр, хит козалып бетсеннәр дип әйттеме? Син главный үзең яхшы бул дип әйттеме? Син аларны белмә, танама дип әйттеме? Юк, мөхтәрәм җәмәгать. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә ди? Әгәр синең әйткән сүзләрең чыннан да хакыйкатькә, хаклыкка туры килә икән, син аларга кызган, ком ашаткан кебек булырсың ди. Әгәр шулай сабыр итсәң һәм шул халәтеңдә калсаң, Аллаһтан сиңа ярдәмче булыр дип әйтә. Һәм менә бу аңлатырга кирәк бу хадисның мәгънәсен. Менә бу соңгы 2 җөмләдә Аллаһ илчесе син аларга кызган, ком ашаткан кебек булырсың дигән сүзнең мәгънәсе, ягъни алар сиңа начар эш эшләсәләр дә, алар сине кыерсытсалар да, гөнаһысы аларга була. Алар үзләре кыямәт көнендә моның өчен Аллаһ Тәгаләдән җавап алырлар. Аларның арасы Аллаһ Тәгалә үзе аларны хөкем итәр. Ләкин без җәмәгать үзебез аларга яхшы булырга тырышсак һәм монда инде зур тырышлык куйсак, Аллаһ илчесе нәрсә ди? Сиңа Аллаһ үзе ярдәм итәр ди. Ярдәмче булыр ди сиңа Аллаһтан дип әйтә мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә менә бу әлбәттә кешеләрне юатырга тиеш. Башкасы начар булса да, син үзең аларга барыбер яхшы бул дип әйтә. Һәм шуңа күрә Аллаһ илчесе, пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям икенче бер хадисендә булай ди: "Туганлык җепләрен саклаган кеше ул ди, тигезлек белән, шул ук әйбер белән җавап кайтаручы түгел. Аш белән бирсәләр, аш белән җавап бирә, таш атсалар, таш белән җавап бирә. Андый түгел дип әйтә туганлык җепләрен саклаучы кеше. Кем ул? Туганлык җепләрен саклаучы, аның белән араларны үзгәндә дә ул туганнарына бәйләнешен тоташтырган кеше дип әйтә. Аның белән туганнары талашсалар да, ызгышсалар да, ул барыбер
шушы җепне, шушы туганлык мөнәсәбәтен саклаган кеше дип әйтә. Авырмы бу җәмәгать? Бу бик тә авыр. Даже минем дә менә шушы хәзер минбәрдә басып торганда да, бу хәтта миңа да бик авыр. Шундый эш сиңа күрсәтеп, син аларга барыбер яхшы булып калсаң, ул бик тә авыр мөхтәрәм җәмәгать. Ләкин без менә шушы Аллаһ илчесе кушканча туганлыкны сакларга, тырышырга тиешбез. Әгәр кемдер шигеннән аша икән, әгәр дә кемдер туганнар гөнаһларга чума икән, һәм туганнарына ялаяга икән, уның өчен ул үзе җавап бирәчәк. Ләкин без үзебез яхшы булып калырга тиешбез. Үзебез үз өстебездәге җаваплылыкны башкарырга тиешбез. Һәм шул вакытта алдан әйтеп узылган аятләрдә һәм хадисләрдә искә алынган әҗр-савапларга ия булырбыз, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шулай ук тагын бер мәсьәләгә тукталасым килә. Ул да булса, туганлык җепләрен саклау ул мөселман булган туганнарга гына кагылмый. Синең араңда әгәр дә мөселман булган туганнарың бар икән, син аларга яхшы, ә мөселман булмаганнарына син начар, кырт-мырт сөйләшәсең, бер яхшы сүз, яхшы чырай күрсәткәнең юк, алай түгел, мөхтәрәм җәмәгать. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям заманасында булды шундый бер хәл. Әсма бинт Әбу Бәкр, Гайша анабызның апасы. Әбу Бәкр радиллаһу анһу, аның улы кызы. Аллаһ Раббыбыз аларның барысыннан да риза булсын. Һәм бу Мәдинәдә яшәгәндә моңа кунакка мөшрикә әнисе килә. Мөшрикә кем ул? Аллаһ Тәгаләдән башка икенче бер путларга табынучы кеше. Аллаһ Тәгалә бу хакта инде Коръәндә бик күп урыннарда әйтә. Аллаһка тиңдәш китермәгез, мөшриклек гөнаһын кылмагыз, һәм бу дошманлык һәм башкасы дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Менә шушындый әнисе килә. Һәм Әсма әнисе килгәч, Пәйгамбәребездән сорый: "Аллаһ илчесе, мөшрикә булган әнием килде. Нәрсә эшләргә микән миңа? Аңа яхшы хөрмәт, яхшы мөнәсәбәт күрсәтергә микән, юк микән?" дигәндә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә диде? "Наам, сили уммак" дип әйтә. Әйе ди, әниеңә яхшы итеп кара дип әйтә. Әниеңне яхшы итеп каршыла дип әйтә. Һәм менә бу мөхтәрәм җәмәгать, менә бу хадис безгә нәрсәне күрсәтеп тора? Димәк, синең яхшы эшләрең, яхшы сүзләрең, якты чыраяң ул мөселманнарга гына түгел, мөселман булмаган туганнарыңа да таралырга тиеш. Аларның имансыз булулары, аларның үз эшләре, алар җавап бирерләр. Ләкин син арагыздагы булган бәйләнешне сакла. Сезне кан бәйли, сезне туганлык бәйли. Һәм шуңа күрә аларга эш иткәндә аларга яхшы үрнәк күрсәт. Тагын бер хадистә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең туганнары турында сөйли. Һәм белгәнебезчә, аның кайсы бер туганнары мөшрик булып калдылар. Һәм хәтта аның атасының яраткан абыйсы Әбу Талиб мөшриклектә үлде, мөселман булмады. Ла илаһа илляллаһ әйтмичә үлеп китте. Әлбәттә, бу зур фаҗига, Пәйгамбәребез бик кайгырды, ләкин хакыйкатьтә, ягъни Аллаһ Тәгалә шулай теләде. Һәм шулай дип тормышы тәмамланды. Һәм Пәйгамбәребез әйтә: "Дөрестлектә фәлән кешенең гаиләсе үзенең туганын атый, алар ди минем әулияларым түгел ди." Әулия кем ул русча? Ул покровитель. Алар минем покровительләр түгел ди. Минем әулияларым бары тик Аллаһ һәм изге мөэминнәр генә дип әйтә Пәйгамбәребез. Ләкин ул гаилә белән мине туганлык җепләре тоташтыра ди. Һәм киләчәктә дә мин ул туганлык җепләрен саклармын дип әйтә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям. Аларны үзем бүтән искедә алмыйм дип әйтми, саклыйм дип әйтә. Туганлык җепләрен саклармын дип әйтә, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм менә бу безгә бик зур үрнәк күрсәтеп тора. Кайсы бер вакытларда без, әлхәмдүлилләһ, иманга килеп намаз юлына басабыз. Намаз укый башлыйбыз, мәчеткә йөри башлыйбыз һәм өйгә кайтканда мөселман булмаган туганнарга кырыслык күрсәтәбез. Әй син ышанмыйсың, әй син фәлән, син түгән дип төрле сүзләр белән аларны үзебездән читкә этәрәбез. Ә бит бу җәмәгать чынлыкта уйлап карасак, бу бит антидагъват. Алар сиңа карап, бөтен мөселманнар оказывается шундый, мәчеттә генә бикләнеп ята, бүтән бер кем белән дә сөйләшми, эндәшми, елмаймый,
бүтән кешегә кырыс, бүтән кешегә кычкыра, шушындый теге начар ниле, негативный мөнәсәбәт отношениясе дип әйтә. Бу бит бу җәмәгать аларны туганнарын без үзебез еракка этәрәбез үзебездән. Әгәр дә аларга яхшы көләч йөзебезне күрсәтсәк, елмайсак, мотор сөйләшсәк, һәм алар теге төрле кайсы бер вакытта була ул шуточкалар җибәрәләр динебез турында, мәсәлән, намаз турында, ләкин сабыр итеп аларга күркәм рәвештә аңлатсак, ул көннәрдән бер көнне бәлки аның иманга килүенә бер сәбәп булыр иде. Ләкин без җәмәгать еш кына ашыгабыз һәм шушындый хаталар җибәрәбез. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, туганлык җепләрен саклау мөселман туганнарына һәм мөселман булмаган туганнарына да тарала. Әйе. Һәм тагын бер әйбер әйтеп үтәсем килә, һәм шуның белән тәмамлармын иншалла. Кемдә әгәр үзенең мөмкинчелекләре булса, кемнең мал-мөлкәте артык булса, бай булса, туганнарына ярдәм итү, туганнарына ярдәм күрсәтү, садака булсынмы, яки башка төрле файда белән булсынмы, туганнарына бирү хәерлерәк. Һәм бер вакытны Пәйгамбәрбез заманасында Әбу Тальха исемле бер сахаба бар иде. Һәм аның күп кенә пальма бакчалары бар иде. Һәм пальма бакчалары ул бүгенге көндә әгәр дә чагыштырсак, бик кыйммәтле булган байлык. Димәк, бу кешенең финиклары ашарына бар, бу кеше сата, буның кешенең байлыгы бар. Һәм бу сахабаның берничә бакчасы бар иде. Һәм шуларның иң яратканысы Пәйгамбәрбез мәчете каршындагы бер бакча. Һәм шунда Пәйгамбәрбез хәтта кирип, җәй көне ял итә иде, салкын суын эчә иде. Һәм менә бу сахаба нәрсә дип әйтә? И Аллаһ илчесе, мин ди, менә шушы бакчамны сатырга телим дип әйтә. Сатып инде садака итеп бирергә телим дип әйтә. Садака итеп таратырга телим дигәч, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям булай дип әйтә. Мин синең сүзләреңне ишеттем. Синең аны садака итеп таратырга теләвең бик күркәм гамәл. Һәм аны якыннарыңа, туганнарыңа бирсәң, яхшырактыр дип уйлыйм әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Ягъни туганнарыңа таратсаң, ул хәерлерәк булыр синең өчен дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм бу сахаба бу сүзләрне ишеткәч, әйе шулай эшләрмен дип инде үзенең туганнарына һәм әтисенең, абыйсының улларына, дядесының улларына садака итеп бирә. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, туганнарга бирелгән садака, әгәр дә бигрәк тә алар мохтаҗлык халәтендә булсалар, аларга садака бирү, аларга ярдәм күрсәтү бу тагын да хәерле. Һәм моның әҗр савабы да тагын да күбрәк булыр гади садакага карый. Һәм Аллаһ Тәгалә Раббыбыз безгә туганлык җепләрен саклауны насыйп итсен, туганнарыбыз белән безгә дус булып яшәргә җиңеллек бирсен, һәм туганнарыбызга карата да хикмәтле һәм сабырлы булырга һәммәбезгә дә насыйп ва мияссәр кылсын. Амин. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.